Дуслар, бүген без сезнең белән матур һәм хуш исле сирень чәчәкләрен ясарбыз. Бу кул эшен ясар өчен безгә акварель буяулар, пумалалар һәм гади карандаш, салфеткалар, без ак һәм ал төсләрне сайладык, җилем карандаш, кайчы, ачык һәм куе яшел төстәге төсле кәгазь һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек кәгазьне яхшылап дымландырабыз. Булай эшләсәк, акварель буяулар аңа бик яхшы ятачак. Рәсемнең фонын ясауга күчәбез. Иң элек ачык сары төсне сайлыйбыз. Пумаларны сулдан уңга, уңнан сулга йөртәбез. Кызгылт сары төскә күчәбез. Фоныбыз матур, ачык төсләрдән торса, сирень чәчәкләребез яхшырак күренеп торачак. Кура җиләге төсен кушып җибәрәбез. Шәмәхә төскә дә вакыт килеп җитте. Шәмәхә төскә куе зәңгәр төсне дә кушып җибәрәбез һәм фоныбызны ясап бетерәбез. Дуслар, безнең кәгазебез кипкән арада. Әйдәгез әле матур видео карап алыйк. Салкын кыштан соң җиргә яз килә. Ул йокыга талган табигатьне уятып җибәрә. Кояш биегрәк күтәрелә. Җирне ныграк җылыта башлый. Кар эри, тамчы тама, сукмаклар буйлап шаян гөрләвекләр йөгерә. Елга-күлләрдә боз китә. Бу вакытта һава торышы гел үзгәреп тора. Әле кояш кыздыра, әле көчле салкын җил исә. Язын агачлар кышкы йокыларыннан уяна. Ботакларында бөреләр барлыкка килә. Бу тал бөреләре. Алар шундый йомшак. Шуңа күрә аларны тал песиләре дип атыйлар. Тал иң беренче булып яфрак яра. Аннары башка агачлар да яшелләнә. Алма агачлар, чия һәм слива агачлары ак чәчәккә күмелә. Яз җитүен чәчәкләр дә сизә. Кар астыннан умырзаялар калка. Угияна яфрагы күке баш күренә башлый. Көннәр җылынганын сизеп, җир астыннан, агач кайрыларыннан бижәкләр чыга. Җылы яклардан кошлар кайта. Иң беренчеләрдән булып кара каргалар очып килә. Алардан соң сыерчыклар, тургайлар һәм сиртмә койрыклар кайта. Кошлар оя кыра, бала чыгара. Хайваннар да кышкы йокыларыннан уяна. Урманда аюлар, бурсыклар, керпеләр күренә башлый. Куян, төлке, бүре җылы туннарын җәйге юка туннарына алыштыра. Яз башында күпчелек хайваннар бала таба. Язның бер көне ел туйдыра диләр. Шуннан да кешеләрнең яз көне бигрәк тә авыл җирлегендә эшләре бик күп. Игенчеләр җир эшкәртә, тары, арпа, бодай чәчә. Бакчачылар суган һәм кишер утырта. Тагын яз саф һавада уйнау өчен дә менә дигән вакыт. Син дә урамга күбрәк чыгарга тырыш. Роликларда, велосипедта йөр, балалар мәйданчыгында уйна. Сәламәтлегеңне ныгыт. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Без дәвам итәбез. Көрән төстәге акварель буяуны һәм нечкә пумаланы алып, сирень куагының ботакларын ясауга керешәбез. Дуслар, безнең ботакларыбыз әзер. Хәзер инде сиреньнең чәчәкләрен ясауга күчәбез. Моның өчен кәгазь салфетканы кайчы ярдәмендә 4 өлешкә бүләбез.
һәм учларыбыз өчен дә менә мондай шарчыклар бетерергә керешәбез. Безгә шарчыклар бик күп кирәк булачак. Без аларны ал салфеткалардан да, акларыннан да ясарбыз. Достым, үзеңә генә авыр булса, өйдәгеләрне эшкә чакырырга курыкма. Әтиең, әниең, әби-бабаң, апаң-абыең, энең белән сеңлең сиңа бик теләп ярдәм итәрләр. Ак салфетка белән шуны ук эшлибез. Достым, син дә безнең арттан кабатла. Дуслар, безнең кагаз шарчыкларыбыз әзер. Хәзер инде сирень чәчәкләрен ясауга күчәбез. Моның өчен җилем карандашны рәсемгә сылыйбыз һәм сирень чәчәге булырга тиешле урынны билгелибез. Шарчыкларны бер артлы җилем сөртелгән җиргә тезәбез. Сирень чәчәгенең формасы конусны хәтерләтергә тиеш. Сез дә Әлфия артыннан кабатлагыз. Ак шарчыклар янына ал шарчыкларны кушып җибәрсәгез дә була. Күңелегез ничек тели, шулай эшләгез. Рәхәтләнеп иҗат итегез. Менә шундый хуш исле сирень чәчәкләре килеп чыкты. Без аларны акварель буяулар һәм аппликация ысулы ярдәмендә ясадык.